Казан Digital Week форумына хакатоннар әзерлейләр беренче җиңүчеләрдә билгеле. Мәктәп укучылары, студентлар мәгълүмати технологияләр өлкәсендә татар телен үстерүгә юнәлдерелгән инновацион IT карар проектларын булдырды. Россия төбәкләреннән барлыгы 29 команда. Өлкән лига программистлары арасында Татарстан, Мариэл, Башкортстан вәкилләре. Хакатонның приз фонды 300 мең сум. Җиңүчеләр Казан Digital Week халыкара форумына чакырылган. Шулай ук Татарстан фәннәр академиясендә стажировка узу мөмкинлеге ала. Энергетик яшьләрне җәлеп итә торган проект ул. IT Hackathon. Һәм менә шул 2-3 көн эчендә 100дән артык катнашучы студентлар, монда мәктәп укучылары да катнашып, яңа проектлар, татар телен информацион технологияләрдән саклау өчен проектларны булдырдылар. Алар прототип форматында хәзер бар, алар бик кызык, бик заманча, татар телендә үз әйткечләре дә бар.